Менә ул серле йомыркалар. Беренче карашка башкаларынан бер нәрсәсе белән дә аерылмый диярлек. Ләкин яхшырак карасаң, анда Аллаһ сүзен укырга була. Ә менә монысы серле йомыркаларны салучы тавыклар. Ләкин ганифлар йомыркаларны койсы тавык салуын тәгаен үзләре дә белми. Әлеге гаилә беренче табылдыкка яз башларында тап була. Хуҗабикә гадәттәгечә көтәклектә йомырка җыеп йөргәндә сәер язылысын күреп аптырашка кала. Күргәчтән исем китте. Таны тиге укыдым, аңладым. Аллаһ дигән сүзне дә кирип рәискә күрсәттем. Рәис белән инде исебез китеп, шушы Аллаһ дигән язуларны табып, чагыштырып та карадык, шикләнеп, әле дөрес әйтмим микән дип. Шуннан соң инде еш күренде. Хәзердә бар әзрәк, сирәгәйде. Хәзер әле кичә алып кирдем тагын берсен язуларны, калган язуларны танымыйм. Менә бу беренче язганнарын инде таныдык. Серле йомыркаларны җыя-җыя аларның саны 10ннан да артып китә. Берничәсен пешереп ташыйлар. Йомыркадагы хәрефләр кабарынкы, кайберләре киресенчә эчкә уелган. Баштарак язулар ачык күренеп торса, тора-бара әкрен генә тоныклана икән. Менә шундый хәлләрнең булганы белән таныш. Аннан соң инде үзебезнең телефонда да бар анда язулар. Язулардан да чагыштырып карадык та. Шуннан да инде анда Аллаһ дип язылган рәсемгә туры килә, тәңгәл килә. Шуннан да бу Аллаһ Тәгаләнең үзенең безгә әйтүе, күрсәтүе, үзенең барлыгын белгертүе дип бәяләргә мөмкин. Үзләре генә укый алмагач гаилә киңәшләшеп йомыркаларны авылның имам хатибына күрсәтеп карарга була. Хәзрәт чыннан да йомыркаларда Аллаһ сүзен укый. Олай гына да түгел, берсен ла илаһа иллаллаһ кәлимәсенә дә шата. Беренче күргәндә безгә ачык рәвештә, ягъни Аллаһ дигән язылган күренде, ягъни гарәп телендә, гарәп хәрефләр Аллаһ дигән иде. Бу инде Аллаһ Тәгаләнең бер мөгъҗизасы. Ягъни бу инде кемдер сорап алмаган, ягъни Аллаһ Тәгалә моны шулай безгә күргән насыйп иткән инде. Yani Allah Teala'nın barlığına ышануда, yani tağın bir şunday mucize indi. Yani Müslüman kişilerge, yani ышану için, tağından da ышану için Allah Teala bergen mucize bu. Allah Teala'nın kişi hem kudreti, yani özünün ismin bütün yerge yaza ala, hem kürsete ala, yani özünün barlığın hem birligen. Аллаһ мөхре төшерелгән хайваннар табигатьтә еш ашрый, ә йомыркага килсәк, ул үзе үк мөгъҗиза. Ләкин дин әһелләре әйтүенчә, йомырканы да, аны салган тавыкны да изгеләштерергә кирәкми икән.